1957 елның 25 августында Ульяновск өлкәсенең Николаевка районы Курмаевка авылында Рахматуллиннар гаиләсе Дамир һәм Алиянең беренче көтеп алынган балалары булып Нугайбекова Кадрия Дамировна якты дөньяга аваз салган. Бүген 65 яшьлек юбилей бәйрәмен каршылаган мәл иң җылы теләкләребезне аңа без, улы Рамил, килене Галия, оныклары Рафаил һәм Ләйсән Нугайбековлар, кызы Алисия, кияве Хусаин, оныклары Алсу, Али Нугайбековлар, аларның яшь киявләре Раил һәм кодагыйлары сезнең тапшыру аркылы җиткерергә ашыгабыз. Беренче кояшлары булып туган татлы балалары артыннан берсеннән-берсе кадерле булган тагын 2 сеңелесе, бер энесе туганнар. Зур гаиләдә барысы да бер тигез, матур әхлак тәрбия алып, көн артыннан көн узып, үсеп җиткәннәрен дә сизмиләр. Сөекле кешебез мәктәпне тәмамлап 1974 елны Кузнецк шәһәрендә медицина көллиятен тәмамлый. Бары тик 18 яшендә, әле яңа гына кулына дипломын алган яшь белгеч буларак, әнкәебез күрше авыл егете, төз, шибәр, акыллы, өстәвенә сәләтле гармунчы да булган зур ширкли авылы батыры Нугайбеков Равилга 28 февраль 1976 елда кияүгә чыга. Хезмәт юлын үз районнарында балалар тудыру бүлегендә шәфкать туташы буларак башлап җибәрә. Бәхетле гаиләнең шул ук елның 21 декабрендә көтеп алынган мәхәббәт җимешләре, нәсел дәвамчылары, уллары Рамил туа. Декрет ялын тәмамлап, ул янәдән Николаевка эшчеләр поселогында үз эшен дәвам итә. Гомер барышында Хак Тәгалә аны бала югалту белән дә сыный. Әмма түземлеге өчен 1981 елның 30 гыйнварында кызлары Алисәне уртак бәхет итеп иңдерә. 2 бала булгач, вакыт кысынкылыгыда, йөреп эшләүдә авыр булу сәбәпле сөеклебез медицина тармагын ташлап, хәрби комиссариатта, аннары авыл администрациясендә сәркәтип буларак эшли башлый. 2005 елны шул ук авыл советы администрациясендә башлык итеп куела. Әткәебез Равил белән алар икесе дә бер-берсе өчен чын мәгънәдә яратылган парлар иделәр. Әткәй КамАЗда шофер буларак хезмәт куйды. Шөкер Аллага, үз тырышлыклары белән алар көнне төнгә ялгап, без балалары өчен ахталып, чын кешеләр итеп тәрбияләп, безне аяк өскә бастырдылар. Икебезгә дә югары белем бирделәр. Инде мин кызлары яраткан ярым, киявләре Хусаин белән үз гаиләбезне кырып, әти-әнигә оныклары Алсуны бүләк иттек. Уллары Рамил да кызлары сыман якын булган киленнәре Галиягә әйләнеп, икенче оныклары булган Рафаилне бүләк иттеләр. Кабат әнкәйгә хәзрәт тату оныгы Лилияне җирләгәндә килде. Әлбәттә, әти-әнисенә дә, әби-бабайга, барча туганга да бу бик авыр булды. Әмма сабырлык сары алтын дигән шикелле, кабат Хак Тәгалә кайгыны бастыручы Ләйсәне безне бирде. 2010 елның 18 августында 4-нче малай онык Али туды. Бар да матур, тыныч барганда 2017 елны көтмәгәндә әтиебез инсульт авыруына дучар була. 2022 елның 10 гыйнварында әнкәебез пар канатын мәңгелеккә югалта. Әлбәттә, аңа никадәр авыр булганын ул үз эшендә генә тотты. Сагышланган, яраланган йөрәкне шатландырып, Алсуыбыз үзенең кияүгә чыгу хәбәрен бирде. Гөрләтеп никах туй үткәрдек. Әнкәй исә бүгенгесе көнгә кадәр авыл администрациясендә эшләп, һаман авыл халкына яхшылык кылырга омтыла. Ярдәм сорап килгән кешене бер кайчан кире кайтарып җибәрми. Гел ярдәм кулын сузып, олуг савапларга насыйп була. Еш кына мөмкинлекләр чыккан сайын яннарына кайтып, янәдән балачакка кайткандай булабыз. Ул безне сый тулы табыны, киң күңеле, олы йөрәге, ягымлы карашы һәм җылы назлы сүзләре белән каршылый. Чакрымнарны санамыйча килеп җиттек кунакка. Синнән әни китеп булмый, аерылып озакка. Йөрәгеңнән җылы бөркә, күңелеңнән наз ага. Безне озаткан чагыңда күзләреңнән яшь ага. Бүген газизыбыз күзләреннән бары шатлыктан гына яшьләр аксын. Күрәсеңме, барыбыз да җыелыштык. Синең бәйрәмең ул безнең бәйрәм. Бу матур юбилей көнендә сиңа ихластан бары саулык телибез. Бәхетле булып, безне шулай шатландырып, озын-озак яшә. Яулыгын салып иңенә юлга чыккан әнкәем. Беләбез, балалар килүен көтәдер күңелкәең.
Шуңа озак уйламыйча кияү рульга утырды. Сиңа диеп күчтәнәчләр сумкасына тутырды. Иң олы күчтәнәчебез безнең ихлас теләкләр. Күп булыр юбилееңа әнкәй гади бүләкләр. Бездән бүләк хөрмәт итү. Бел, сине нык сөябез. Әзрәк башың авыртса да янып, пешеп киябез. Котлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Ал бездән ихлас күңелдән җылы теләк бәйләмен. Кадерле Кадрия Дамировна, бала оныкларыгыз юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Күпме гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа hürmet hisse beler Aniyim seni zorluybız Dileklerinin motorların Atab sina yolluybız Olu hürmet hisse beler Aniyim seni zorluybız Туганların yanında yaşa şadlığa күмелеп Tağında Fəriştəgə tüm güzel zat Bizning üçün gururluq Sıqlandıra barımızı Sində bulğan sabırlıq Diləklərinin motorların Ataq sina yolluybız Olu hürmet hisse beler Aniyim seni zorluybız Dileklerinin motorların Ataq sina yolluybız Olu hürmet hisse beler Aniyim seni zorluybız Булган дикадрлы Син безгә парлы җырлы гомерләрдә Җитче әнием син йөзгә Юбилеем менә бүген Узган күпме гомерләр Узса да күпме гомерләр